Müslüm Балалар сәнгать мәктәбендә 7 бүлек эшли, 72 бала җыр, бию, театр, рәсем сәнгате буенча өстәмә белем ала. Төрле уен коралларында уйнарга өйрәнүчеләр дә бар. Бу отчет концертын зорыгып көтеп алабыз, чөнки район мәдәният йорты сәхнәсендә безнең балалар аерым алганда фортепиано бүлеге балалары сирәк чыгыш ясыйлар. Ул бит инде эстрада сәнгатеннән без ераграк йөрибез. Фортепианода уйнаучы балалар алар күбрәк классик чараларда, башка шәһәр районнарда үткән конкурс фестивальләрдә чыгыш ясыйлар. Шуңа инде бу безнең өчен зур сынау. Мин бию белән фортепианога йөрим. Миңа иң яраткан кружогым бию. Без ул бию белән күп конкурсларга йөрибез. Созвездиедә катнашкан идек. Концерт балалар хоры белән башланды. Күмәк һәм ялгыз номерлар, классик һәм заманча әсәрләр, җыр, бию, нәфис сүз барысы бергә үрелеп барды. Укучылар белән бергә укытучылар да чыгыш ясады. Әтиәниләр һәр чыгышны алкышларга күмде. Созвездие йолдызлык конкурсында үзебезнең, Муслимебезнең Сандугач Ширветсек була Азалия Хафизова 3нче дәрәҗә дипломга лаек булды. Муслимебезнең йөзеп каршы булган Тукай бизәкләре бию коллективы да 3нче дәрәҗә дипломга лаек булды созвездие конкурсында. Габдулхаков Әмир, Рөстәм Абязов җитәкчелегендәге оркестрга кушылып, Шоллы шәһәрендә узган гала-концертта чыгыш ясады һәм лауреат исеменә лаек булды. Мәдәният йорты фойесында сату күргәзмә эшләде. Анда рәсем сәнгате бүлегендә укучыларның иҗат җимешләре урын алган иде. Шунда ук Кояшлы регион-ара конкурс җиңүчеләренең эшләре белән танышырга мөмкин иде. Балчыктан да эшлибез. Декупаждан эшли матур гына капчыклар ясадык. Интерес яңалык керттек бу елга инде. Татар халык орнаментларын кулланып, изүләр, эшләнмәләр яратып кабул итәләр, аларны күргәзмәләрдә тагын да күбрәк ясарга кушалар. Отчет концерты балалар өчен зур имтихан. Алда сынауның тагын бер төре зачет имтиханнар көтә. Укучыларның аларын да уңышлы бирүләрен телик. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.